Хөрмәтле тамашачылар, хәзер һезнең игътибарыгызга музыкаль котлаудар программасын тәкъдим итәбез. Һәм котлау сәламен тыңларга зәңгәр экраннар янына Морак авылында яшәүче Алһу Яркәй кызыкай бүленене сакырабыз. Сихри гүзәллеккә тулы юмарт яй аеның матур бер көнендә Морак авылында яшәүче кадерлеләрдән кадерле туганыбыз Алһу Яркәй кызыкай бүлененың матур юбилее. Кадерле безне байрам менән котлап, иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Корыстай сәламәтлек, аяз имен иртәләр, ап-ак сәскәләргә тиң шатлык куаныстар, озын гомер, эшеңдә зур уңыштар, гаилә бәхете теләйбез. Балаларыңның шатлыктарын гына күрергә ятһын. Яшәү шатлыгы һин безнең өчен, изгелегең менән үрнәк һин. Сабырһың да, олы янлыһың да, безнең өчен һәр сак кәрәк һин. Озын булһын һинең гомеркәең, һәр бер көнең үтһен шатлыкта. Сәламәтлек, тигез тыныс тормыш, юлдаш булһын һиңә һәр сакта. Артабанда бәхет, куаныстар, таңдарыңда ишек шакыһын. Йияндәрең менән һөйнүдәр, күңелеңдә билеп гел торһын. Һинең тормыш юлдарыңда осрамаһын кәртәләр, гел шатлыктар, гел бәхеттәр алып килһен иртәләр. Котлау менән атаһы, әсәһе, тормыш иптәше Урал, балалары Артур, Илзидә, Амилия, апалары Гөлшат, Сөмбөл, Гөлсәсәк, һылыудары Зөлфия, Илһияр, Езнәһе Рәшит, Алик, кияүдәре Раян һәм барлык тугандары.